Кто из вас хочет в дальнейшем, вот, не знаю, поработать на телевидении или на радио? Я. Бүтін дөнья балалар телевидениесі һәм радиосы көне уңайыннан Кукмара мәгълүмат үзәгенә балалар бакчасыннан кунаклар килде. Алар Кукмартова телевидение һәм Кукмара авазы радиосы белән таныштылар. Здравствуйте, мы пришли вам на экскурсию из детской сада Чулпан. Чулпан балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Кукмара телевидениесе коллективы өчен иҗади чыгыш әзерләделәр. Шулай ук үзләрен корреспондент, монтажер һәм тапшыручыларны алып баручы ролендә сынап карадылар. Мне понравилось кричать в микрофон. Я увидела, как тут все красиво и интервью берут. Экскурсия бик җанлы үтте. Тәрбиячеләр дә балалар кебек бик кызыксынып, күп сораулар бирделәр. Ә сез үз һөнәрегезне журналист һөнәренә алыштырыр идегезме дигән сорауга җавап бер генә: юк, без балаларны яратабыз. Если бы я была молодая... Мин өлкән яшьтә булуыма карамастан сезнең эшләвегезне беренче тапкыр күрдем. Шундый уңайлы, матур бинада эшлисез. Безгә монда бик ошады. Белеп булмый, бәлки шушы нәни кунакларыбыз арасыннан атаклы журналистлар үсеп чыгар. Адилә Шакирова, Руслан Мөбарәк, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.